Тәпи йөрергә ничек өйрәткәннәр? Тәп-тәп атлап китә бу, шкафларга җитә бу. Тәп-тәп йөреп, зур үскәч, мәктәпләргә китә бу. Нинди сүзләр әйтеп биеткәннәр? Балам бии, багыгыз, кесәгезне кагыгыз. Кәнфитегез булмаса, магазиннан алыгыз. Үссен дип нинди сүзләр әйткәннәр? Казлар канат бирсен, торналар аяк бирсен, бүдәнәләр май бирсен, ябалаклар йон бирсен. Балам зур үссен, үс, үс.